Бүреләр. Кайчандыр шулай бер яшь егет алып кулына мылтык, мин аучы дип горурланып, киткән бүреләр куып. Куып җитеп, аткан берсен, үтергән ди яралап. Бу вәхшине күреп торган Бүре балалары елап. Балаларын алып кайтып, бәйләп куйган сипләргә, әнкәләрен тунап шунда элеп куйган киртәгә. Бүре атканын шатланып, ашыккан дусларына сөйләргә. Бу шатлыкны юыйк диеп, тотынганнар эчәргә. Харам кергәч, явыз аучы белми икән нишләргә. Бүре балаларын алып чыгып, талата ди этләргә. Кичләр җиткәч, хәлсез бүреләр җирне тырнап елыйлар. Яраларын ялый-ялый урманга карап улыйлар. Бүре улавын ишетеп, куркып беткән күршеләр бу адәмгә инде күптән сәлам бирмиләр. Көн артыннан төннәр үтеп, үсеп җиткән бүреләр. Тимер сипләрне чәйни-чәйни алар тартып өзделәр. Иреклеккә чыгып чаптылар, иреклеккә тугры калып, явызларны күреп үстеләр. Балачактан сабак алып. Тимер сипләрне өзгән бүреләр яши урманда. Алар ирекләрен сатмыйлар. Тимәгез сез аларга. Нияз Гараев.